Güliyelinizi. Men de okşaşlığının bir bik jingil yolunu taptım biter. Bunu siz de bilip durabilirsiniz. Yeğilse ihtibarlan tınlayız seni. Sigenlerim irte bilen işe çıkıp gitgende ubet uzatıp kalan kadınlarga irleri zorrak işe kalıp kayta eken. Men hazır günde şulay işleyim. Менә шулай юмор белән яшәргә кирәк кызлар. Юмор дигәннән мин КВНда булдым. Менә анда көлдерә беләләр. Гадәттә юмор яисә пародия осталарын сәхнәдә үтәдә шаян, менә тормышта җитди диләр. Әлеге сүзләр КВНщикларга, ягъни шаяннар һәм тапкырлар клубы уенчыларына һич тә кагылмый. Алар булган җирдә һәр вакытта позитив. Айрыша бу ярым финалда сизелә. Без бүген КВНда кунакта. Каршы алды безне КВНның җитәкчесе, әнисе, хуҗасы. Исәнмесез, Фәридә Якубовна? Исәнмесез. Әйтегез әле, КВНда шаяннар тапкырлар клубында ниндирәк яңалыклар бар? Biz Россия күләменә чыктык. Бездә уйныйлар командалар, мәсәлән, Екатеринбургтан, Омскидан, Төмәннән, Самарадан һәм башка шәһәрләрдән, Татарстаннан үсеп чыктык без. Сезнең иң яраткан командагыз нинди? 15 ел эчендә. 15 ел эчендә. Яраткан ул әлбәттә шундый бик шук бер команда бар иде бездә, Сәнгать ФМ дигән. Менә бүгенге көнне Киленнәр командасы. Шаяннар тапкырлар клубы татарча оештырылу өстенә уңышлы гына эшләп тә килә безнең Чаллы шәһәрендә. Узган атнада КВН Татар лигасының ярым финалы үтте. Уенда Кампи, Киленнәр, Татар квартал, педагогик көллияте, Азнакай курорты, Уфа җыелма командалары катнашты. Сез кайсы команда өчен җан атасыз? Киленнәр өчен. Ни өчен менә әлеге команда өчен? Ике кыз булганга. Кайсысы күбрәк ошый ике кызның? Икесе дә әйбәт инде аларның. Чибәрме? Әйбәт, чибәр. Киленнәр командасына күптән бирергә теләгән бер соравым бар. Сез кайчанда булса үз командагызга егетләр аласызмы ул? Ой, юк, наверное. Сезгә егетләр кирәкми. Без икәүдә шулай әйбәт кенә. Әйдәгез әле тавыкның суалчан белән уйнаганын карыйк. Biz sizне һәр уенда жюрида күрәбез, шуңа күрә сез КВНны яратасыз дигәнне аңлатабызмы? Ничек уйлыйсыз, татар КВНы үсәме, алга китәме? Татар КВНның төрле чаклары булды, биткән чаклары булды, яңадан калкып чыккан чаклары булды. Татар КВНы үсә, аның киләчәге зур, аны йөрергә кирәк, яратырга кирәк. Бу безнең атказанган Кампи командасы. Егетләр, күптән түгел сез безнең Сочида булдыгыз. Менә шундагы тәэсирләр, кичерешләр, эмоцияләр сөйләгез әле шул хакта. Шуннан әйткәндә без күптән түгел гыйнварда булдык Сочида. Беренчедән әлбәттә анда бик җылы, анда кар юк, анда кояш чыга, яңгыр ява дигәндәй безнең хәзер хәтта яз көне дә җавмый. Уен ничегрәк? КВН? Без КВН уйнамадык анда. Юк, шаяртам. Җалыйтык. Юк, шуннан әйткәндә без анда КВН уйнадык. Бер кайта килгәннән бирле, килгән көннән башлап 4 көн без анда репетициялар ясадык, аннары чыгыш ясадык. Яра җитеп торыр. Аллары балалар ясады. Инде билгеле Руслан сезнең капитан, әйме? Аның хакында сөйләгез әле, ниндирәк капитан ул һәм ниндирәк егет? Руслан гел кырынмый. Явыз. Йокларга ярата бу малай. Безнең тапшыруыбыз алтын балык дип атала. Хәзер интонацияны үзгәртеп, һәрбергез төрлечә әйтеп карагыз әле, алтын балык дип. Алтын балык. Алтын балык. Алтын балык. Алтын балык. Алтын балык. Алтын балык. Алтын балыкны карагыз һәм егетләр, сез гадәттә сүзгә оста, менә бии беләсез микән? Әйдәгез, биеп күрсәтегез әле безгә. Мәзәк элек-электән өчен барлык көзгесе булып килгән. Һәрбер мәзәк нигезендә диярлек тормыш көнкүреш хәлләренә ишарә ята. Кил монда, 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 кил монда. Монда, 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 кил монда. Акча бармы? Акча бармы? Акча бармы? Бармы? Акча бармы? Сол чалбарыңны. Сол дигән чалбарыңны. Сол дибай. Әлфия Фаритовның безнең тарих дәресе буламы? Була.
Финалга Кампи, Ознакай курорты, Уфа җыелма командалары чыкты. Уенчыларда теләк тә, дәрт тә җитәрлек. Оештыручыларның ышанычы сүрелмәсен диясе генә кала. Кызлар, ишеттегезме соң әле? Күренекле органчы Илсияр Сөләйманова бәби алып кайткан. Кызы туган, Мәликә кушканнар. Тагын бер йолдыз туган димәк. Җырчылардан миңа бигрәк тә Раяз Фасыйхов ошый кызлар. Бер малымы белән әллә кайларга алып кирип китә инде. Ә минем төркемдәшем Рушания Шәйхетдинова бар, ул да профессиональ җырчылардан бер дә калышмый. Сез аның тавышын ишетсәгез, шәп җырлый. О, Рушания, привет! Привет. Нишхәлләр? Әйбәт кенә. Мин укудан кайтам. Карале, син ничә парларга йөрмисең ул? Мин бүген Галаса институтында беренчелекне алдым. Шуның өчен параларга килә алмадым. Котлыйм. Мин сиңа конспектларны бирермен, кайгырма. Карале, мин бүген 4 парада булдым, әйме шул кадәр ашыйсым килә. Әйдә менә бу кафега кирип чыгабыз. Идея. Я спрячу свои крылья, чтоб не пугать тебя. Я буду такой сильной, чтоб защитить тебя. Я спрячу свои страхи. Рушания Шәйхетдинова Чаллы кызы, педагогия институтының 3-нче курс студенты. Татар филология факультетында укыса да, җырсыз яши алмый ул. Актив булуы белән аерыла. Үзен төрле бәйгеләрдә сынарга ярата. Күптән түгел Созвездие йолдызлык бәйгесендә катнашты. Профессиональ җырчылар да аның чыгышын югары бәяли. Рушания өчен җыр ул йөрәккә ял бирүче тынычландыру чарасы. Ә миңа әнием һәр вакыт әйтеп килә, синнән җырчы чыкмаячак ди. Мин бит күп сөйләргә яратам, Рушания. Минемчә, Лениза, синнән бик яхшы җырчы чыгар иде. Чөнки синең бик матур тавышың. Рәхмәт, дустым. Тик ул бит җырчыларның үзенә күрә ниндидер махсус күнегүләре дә бардыр. Распевка диләрме әле аны? Әйе, распевка диләр аны. Музыка мәктәбендә инде безне беренчедән сулышны борыннан аларга кушалар. Чөнки алай дөресрәк була һәм безнең эшебез кабарырга тиеш. Ишне кабартып буламы икән ни ул? Була, Лениза. Менә, мәсәлән, бер распевка. Ло-ми-ло-ми-ло, ло-ми-ло-ми-ло, ло-ми-ло-ми-ло-ми-ло-ми-ло. Аннары безнең тоннар алышына. Алышына һәм өскә күтәрелә, мәсәлән, тын-дын, аннары ло-ми-ло-ми-ло, ло-ми-ло-ми-ло, ло-ми-ло-ми-ло-ми-ло-ми-ло. Ә син ничә яшьтән җырлый башладың әле ул? Мин менә садиктан инде җырлый башладым. Анда безнең җырлата иделәр безнең. Менә садикка йөргәндә үк җырлый башлагансың син, әйме? Әле өстәвенә теге табуреткаларга бастырып сине җырлатканнардыр, әйме? Хәтереңдәме? Әйдә хәзер булай итәбез. Менә монда сәхнә бар, микрофон алабыз да җырлыйбыз. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte después. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que
Карали Илсия, син кызыңны биюгә бирдең. Әйдә, малайыңны брейк-данска урнаштырабыз. Минем таныш инструкторым бар. О, Лениза, привет! Әле генә күрдем, төркемеңдә гел егетләр генә, кызлар брейк-данс биемимени ул? Нет, бывает, конечно, но большинство, конечно, приходит, интересуется за нижним брейк-данс. Это молодые парни. Дело в том, что верхний брейк-данс – это более такой женский стиль, можно так выразиться. Вот. А нижний брейк-данс предпочитает парни. Почему? Потому что там присутствует больше силовых элементов. А иң мөһиме менә нәрсәдән башларга кирәк? Ну, мы начинаем в первую очередь с базовых элементов. То есть базовые элементы мы даем детям, они впитывают этот элемент, эти элементы. Хорошо, пойдем тогда я покажу. Здесь мы занимаемся, наш тренировочный зал. Демәк, хәзер база элементларыннан башлыйбыз, әйме? Менә нәрсәдән башларга кирәк? Минем инде формам бүген туры килмәйдер. Син мине гафу ит. Туган көнең белән һәм миннән сиңа бүләк. Туган көннәр елда кабатлана, ләкин кабатланмый үткәне. Кызлар, шәһәр буйлап лимузинда сәяхәт итүебез миңа бүген бик ошады. Бик зур рәхмәт сезгә бүләгегез өчен, кызлар, мин сезне бик яратам. Рәхмәт сезгә.